Bugün bütün Tatar dünyası büyük şairimiz Abdullah Tokay tuğuna 135 yıllığı belgilep öte. Tokay'nın tuğan gününde Respublikamızda tağın bir güzel bayram uzdırılar. Ol da bulsa tuğan tel günü. Әлеге iki bayramның bir күндә үткәрелүе ишраклы гына түгел. Чөнки Тукай һәм туган тел ул аерылгысыз. Алар бер-берсенә үрелгән язмышлар. Үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер дисәк тә ялгыш булмас. 2021 ел президентыбыз тарафыннан туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Кадерле укытучылар, укучылар, barıгызны да Абдулла Тукайның 135 еллыгы һәм туган тел көне белән ихластан котлыйбыз. Халкыбыз туган телне кадерләчәк, халык кадерле булыр дигән. Туган телләребезне саклыйк, яклыйк. Чөнки милләтнең яшәешендә туган тел иң мөһим урыннарның берсе. Ey gaziz til, Tatar tili, iң kadirli tatlı til, Mыңлы бишек жырларында назлап иркәлисең гел. Минем бит мыңлым һәм телем, гөреф-гадәтләрем бар. Татарстан дип аталган үземнең дәүләтем бар. Яшә гомер буе күкрәп, ей бөек татар теле, әби-бабам саклап калган халкымның күңел көзе. Жырлы идек, син тагында жырлырак иттең безне. Мыңлы идек, син тагында мыңлырак иттең безне. Аңлы идек, син тагында аңлырак иттең безне. Көчле идек, син тагында көчлерәк иттең безне. Күтәрелдең бөеклеккә, халыкка борып йөзең. Бөеклектә, тугрылыкта син хәзер үрнәк үзең. Сәнгатебез күкләрендә, кояшыбыз, айыбыз бар җиһанга күренерлек кадерле Тукайыбыз. Хәерле көн, хөрмәтле укытучылар, укучылар. Бүгенге бәйрәм концертын башлыйбыз. Хәзер сезнең каршыгызга чыгачак җырчыбыз безнең алкышлар белән каршылыйк Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Исәнмесез, кадерле дуслар, укытучылар. Сезне чын күңелдән Тукай бәйрәме белән котлыйсым килә. Сезгә исәнлек, саулык теләп калам һәм инде иң мөһиме татар телебезне, үз мирасыбызны, үз милләтебезне, үз гореф-гадәтләребезне саклап калу. Чөнки телне саклап калыр өчен аның нигезе гаиләдән килә, гаиләдә татар телендә сөйләшсәләр, әлбәттә, балалар да татар телен яхшы беләчәкләр. Һәм инде Абдулла Тукай сүзләренә, татар халык көенә Әллүки.
Түзе алмадым барды Шираттагы жырым туган як, туган жер турында булачак. Чөнки кая гына барсаң да, кая гына яшәсәң дә, син барыбер үз туган ягыңа тартыласың. Зөлфәт Хәким сүзләре һәм аның көе.
Һәм инде хәзер шигырь, үземнең яраткан шигыремне сөйләп бетәсем килә. Шулай ук Габдулла Тукай сүзләренә. Мәхәббәт. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигъре шагыйрь, булмаса илһамчысы. Бер гүзәлдән кайсы шагыйрь әйтеңез рухланмаган? Байронның, Лермонтовыңмы, Пушкиныңмы? Кайсысыз? Файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбарәттер йөрәк, бәрә-бәрә кисмәсә гыйшык, мәхәббәт кайшысы. Тешләренең гәүһәреннән кабызып алдым менә мин бу шигъре. Әйтсәңезлә, иншидән ким кай теше? Бу татар шагыйрьләрен мөмкиндер артка калдыру. Алга сөрсен гышкый анчак мәхәббәт камчысы. Һич хуҗалыкны кабул итмәм бөтен дөньяга мин. Булмага мөмкин икән гыйшык, мәхәббәт ялчысы. Әмма ләззәтле дә соң яшерен ягазап, яшерен яну бар микән белмим. Моның миннән бүтән аңлаучысы. Барча әхрәре мәхәббәт миндә улымда зан итәм. Кайда Фәрхәт берлә Мәҗнүн? Мин аларның таңчысы. Biz рәхмәт. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, алкышлар. Укучылар, сезгә инде Сәйдә таныштыр. Ул кичкенәдән бала вакыттан бирле җырга гашыйк булып, җыр сәнгатендә йөзгән кеше. Һәм менә укулардан соң үзенең җыр буенча белемен ала. Менә сезнең арада да җырчы булырга хыялланган балалар бардыр. Менә Сәйдәдән сорыйк әле, җырчы булу өчен, артист булу өчен нинди юллар үттегез? Сез инде бик зур гран-прилар, бик зур фестивальләрдә катнашып, бик зур конкурсларда катнашып, җиңүләр яуладыгыз. Менә ничек шулай артист булырга? Балаларга әйтеп китсәгез, әйбәт булыр иде. Монда мин бик рәхмәтле әти-әниемә, чөнки алар минем сәләтемне күреп алып, мине Абдулла Али исемендәге балалар үзәгенә бирделәр һәм инде минем юлым, иҗатым 5 яшемнән башланды. Нәкъ менә мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән. Шуңа күрә монда инде әти-әнинең өлешендә бик зур. Артист булыр өчен бик тырыш булырга кирәк, чөнки бу юл бик авыр һәм инде җырчы булыр өчен иң мөһиме тырышлык, сабырлык та, сәләттә һәм укырга һәм укырга. Менә шушы минемчә бик мөһим әйберләр. Бик зур рәхмәт Сәйдә, сиңа уңышлар, киләчәктә дә сәхнә йолдызы булып балкырга, җырны гел яратасың, менә шулай гел дәвам ит. Җырны яратасың, туган илебезне яратасың, Тукайны яратасың. Рәхмәт сиңа. Алкышлар Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Хәзер Габдулла Тукай сүзләренә тәфтиләү җыры. Ай мөкаддәс моңлы сазым, уйнадым син ник бик аз, сине сынасың, мин сүнәмен, айырылабыз ахрысы. Ұшты дүниям
Оқучылар, her вакытта да Тукай шигырьләрен яратыгыз. Тукайга сокланыгыз, аны өйрәнегез. Шул вакытта гына хыялларыгызга ирешерсез. Шул вакытта гына зур кешеләр булырсыз. Шул вакытта гына әдәпле, тәртипле булырсыз. Ана дуасы, Габдулла Тукай сүзләре. Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен иләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын, иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты, дәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда ирми үтләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер идә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык, намазлыкка утырган, бар җиһанга күңлене ачы. Күтәргән кул дугага, ят итә шунда үз улын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мискинәмнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бармас. Кадерле укучылар, хәзер сезне каршыгызга чакырабыз. Хыял балалар бию төркемен. Сезнең каршыгызда Шаян кызлар дигән бию. Алкышлар белән каршы алды. Хыял балалар төркеме. Хыял балалар төркеме. Алкышлар. Менә балалар, нинди матур бию карадыгыз. Ничек матур итеп сезнең каршыгызда биеделәр. Менә сез дә шулай биергә тырышыгыз. Биегез, укыгыз матур итеп. Менә ял вакытларында ничек матур итеп биеделәр. Аларны өйрәткән апаларына, абыйларына зур рәхмәтләребезне җиткерик әле. Алкышлар белән. Татар шигъриятендә Габдулла Тукай иң якты йолдыз. Ул калдырган иҗат мирасы һәм рухи яктылык безнең горурлыгыбыз.
Onun ismi Tatar medeniyetinin ütkeni, bugünküsü hem kileçeği bile mengige beyli. Tukay uz milletinin kileçeği, dili, mağrifeti. Hazır sizin karşınızga şakırabız. Kozan Şehir Filarmonisi Cırşısı, bütün Rossiya Festivaller Laureatı Leysen Sınagatova'nı alkışlar bile karşıladı. Rakibimiz Leysen Sınagatova'nı. Hayırlı kutuşalar, kadirli kutuşalar. Tuğan oğlum benim, bu yanında sinem, gülüp ötüzler yalarım. Kırmızı kuş ismi, her şan yollar düzmü, şunda tuğdu gövde yaralarım. Kırmızı kuş ismi, her şan yollar düzmü, şunda tuğdu gövde İniş bu yiyemle, sularını detemle, şillerine bağlıyım. Oylay kişilerimde, eli izlerimde, yaratan bin tuğlan yağmına. Oylay kişilerimde, eli izlerimde, yaratan bin tuğlan Yalanların yirgen, havalımın kuyge, sığılıma kanal su dağlarım. Hamın sinde gülen, anamın gülen, sayrar kuşlarım, mağlarım. Hamın sinde gülen, anamın gülen, sayrar kuşlarım, sayrar Rahmet. Endi ikinci jırımны biraz dertlirak bulur ya zamançırak. Eydegіз kettik. Bir-birimizni yaratınız, hürmet ediniz. Tatar dilin bir kaçanda unutmağız. Toqay dili, tatar dili. Birlikte oturalım mı? Yıldızım bu miken, yaşam bu miken, aylık işte yanarım, melike halim miken, seni sevgilerim, altılarına izlerim, seni açıp yüz bakarlar, taba ağzım süzülerim.
Рәхмәт Алла. Рәхмәт. Ләйсән Сынагатова. Рәхмәт. Фердинанд Фәтхи. Ләйсән Сынагатова. Артистны бер кеше дә игълан әйтми, что безнең шундый халык артистыбыз бар. Фердинанд Фәтхи. Рәхмәт. Ләйсән, укучы балаларга нинди теләкләрең бар? Нинди теләкләрем бар? Иң зур теләгем хәзерге вакытта сез үзегезнең телегезне онытырга тиеш түгел. Татар булугызны онытырга тиеш түгел. Аның белән горурланырга тиешсез. Һәм дәвам итәргә тиешсез үзегезнең телегезне, балаларыгызны өйрәтеп, аннары оныкларыгызны менә шулай дип, шундый теләгем бар. Ничек әйтәләр әле? Нәсел тел булганда нәсел булаймы? Ничектер менә шундый әйе, шуңа күрә телебез бетсә, димәк, милләтебез дә бетә. Шуңа күрә балалар, татар телен яратыгыз, өйрәнегез, яме? Сөйләштекме? Илин бабай нәрсә дигән? Әйе, укырга һәм укырга. Әйе. Ләйсән Сынагатова. Рәхмәт, рәхмәт. Укучылар, сез инде дәресләрдә Тукай шигырьләрен ятладыгыз. Тукайны укыйсыз, Тукайны беләсез. Хәзер мин сезгә берничә шигырь белән табышмак әйтәм. Кем белә, кулын гына күтәреп әйтә. Әйдәле Акбай өйрәнсин, арт аягын берлән тор. Алма туп туры тор. Төс утыр, яхшы утыр. Нинди шигырьдән бу? Кул гына күтәрәсез. Әйдәлем, нинди шигырь була бу? Кызыклы шәкерт. Молодец, киләле монда бас әле. Исемең ничек була? Азамат. Азамат менә кызыклы шәкертне белә икән, Тукайны укый. Әйдәм вакышлы алкышлар. Рәхмәтем. Молодец. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын, уя итте минем сөйгән карлыгачым. Тукайның нинди шигыре үзе әйтеп тора. Уя итте минем сөйгән карлыгачым. Әйе бит менә берегез кемдер? Юк. Әйе, әйгәле. Карлыгач. Вот чыкмыдар. Әйдә алкышлар. Исемең кем? Менә белдер хәзер. Алкышлар катыра. Алар исеме. Тукайны укыйсың икән. Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәнге дәресен карый. Әйдәсеңме? Дөрес, исемең кем? Наиләгә алкышлар. Курыкмагыз кышлар күрепсез, күрепсез яныгызда мин барын. Мин тимәм сезгә фәкать сайравыгызны гына тыңлармын. Кышларга. Чыгарылым. Син дә Тукайны гына чаклап торасың ахыры. Исемең кем булды? Азаматка тагын алкышлар, ике тапкыр алкышлар. Утырыңыз, молодец. Җиттереп барат Казанга, туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны күчер, суккалап та тарткалап. Бөтенебез әйтте, моңа бөтенебезгә үзебез кул чабабыз хәзер әйтә. Эй куян, куркак куян, йомшак куян. Моңланасың нинди хәсрәт кайгыдан. Дөрес кем әйтә? Әйтегез инде. Куян. Менә, тагын икенчесен чыгардым. Кем исемең? Рани. Ранилар тагы алкышлар. Катырак итеп. Менә икесе бергә утырганнар алар, икесе бергә Тукайны укып кара җырлар ахыры. Молодец, молодцы. Менә бусы инде әзрәк катлаулырак булыр сезнең өчен. Бусын хәзер белдегез. Сезне тагы да кызыксынып беләм икән дип карыйсым килә, шуңа күрә бусын әйтәм. Кырга ак кардан юрган ябылган. Җир язга чаклы йокыга талган. Кырга ак кардан юрган ябылган. Җир язга чаклы йокыга талган. Шул сеңлем, рәхмәт. Кем исемең? Наиләгә тагын бер кат алкышлар. Менә мин күргәнемчә монда Тукайны бик тырышып укый ике бала һәм Наилә укый икән. Сезгә дә Тукайны укырга кирәк. Тукай шигырьләрен өйрәнегез. Тукайны өйрәнегез, иҗатын өйрәнегез.
zor kişi bulursiz, galimler bulursiz gelecekte, şairler bulursiz. Tokay bizim milletimizin közgüsü. Rahmet sizge, alkışlar. Hazır okuşular sizin karşınızga Qozon shahar filarmoniyasi yashishni chaqiramiz. Ol endi ko'pgina gastrollarda foyda bizning tatarlar yashi Rossiya shaharlarida ko'pgina joylarda millatdoshlarimiz yonida chiqishlar yasay. Әле аңа күптән түгел генә Татарстан Республикасы президенты указы белән Татарстанның ат казанган артисты дигән мактаулы исем бирелде. Хөрмәт белән каршылыйк сезнең каршыгызда Татарстанның ат казанган артисты Сирина Зәйнетдинова. Kurumlarına prestijin havalı geldi. Şimdi oluşum yamakları kadiracı. Günel bilen hayalımda Aydıp tulan yalıma Yüreğirip kaykan gibi bulam Minizip ağlaşadıma Bəxtli günler mizgili Bağlaşadım bağlaşadım Bəxtli günler mizgili Bağlaşadım bağlaşadım İnanlı xıyalları bilen Bağlaşadım bağlaşadım Günel bilen hakka durak Ağalım oranlarım Kıyamışımda yaşap bağlıman Bağlaşağımın varım Bəxtli günler mizgili Bağlaşağım bağlaşağım İnanlı xıyalları bilen Bağlaşağım bağlaşağım Балалар, оқушылар, һәр көнебезнең кадерен белер. Бер-беребезгә барып тегишеле мөнәсәбәтләренә булыр. Чөнки бу мизгелләр бик тиз үтеп китә. Минем мәшәкать борчулардан җаным сәләгән чакта. Алгысын кыша күнәл самими балачакка. Менә без арып, талып, укулардан кайткач, тәмле ашларын пешереп, сөйкемле матур күзләре белән безне өйдә кем каршы ала? Әлбәттә, әни. Менә кич белән арабыз да дәресләрне карыйсы килми. Кемнең куенына килеп сарылабыз, балалар? Әнинең дөрестән дә. Әмма тормыш юлында әнинең киңәшләре беләсезме? Менә миңа тиздән 40 яшьләр тутырам индейме. Һаман да шалтыратам да әниемнең киңәшләрен сорыйм. Чөнки аның киңәшләре бүгенге көнгә кадәр миңа яшәргә һәм алдагы кызыма да дәвәнең ничек әйтте кызым, әйдә шулай эшлибез дип һәр вакытта аныңча эшлибез. Дөрестән дә менә бүген кайткач әниләрегезне күчеп әнием мин сине шундый яратам дип әйтегез. Чөнки безнең телебездә тормышка безгә җан иңдергән ул безнең кадерле әниләребез. Аларны һәр вакытта яратып,
Вакытыгыз булмаса да шалтыратып хәлләрен белеп торыгыз, ярыймы? Әйдәгез, әнием киңәшләре, әнкәй киңәшләре, юлдаш булсын башлыгызга һәр вакытта. Татарстанның ат казанган артисты Сирина Зәйнетдинова. Сирина, бер генә минут. Менә укучы балаларга нинди әйтер сүзләрең, фикерләрең бар? Фузинам табай. Укучы балаларга беләсезме, минем иң бик зур теләгем. Әлбәттә, алар дус булсыннар. Алар дус булганда, гомумән инде улы класс балаларга, югары сыйныф укучы балаларга әйтәсе килә. Чөнки алардан бәләкәй класстагы, астагы класстагы балалар үрнәк алалар әйтәсе килә. Шуңа күрә башлангыч класс балалары үзегезнең нәрсә сөйләгәнегезне бер-берегездә, кыркырыгызда кем булганын уйлабрак әйтергә, чөнки алар бездән үрнәк алалар. Аннан соң инде иң мөһиме, алар сау булсыннар. Саулык булганда балаларыбыз да, біз дә өйдә һәр вакытта рәхәт, бәхетле булабыз шулай бит. Һәм инде үзләрен хәреф укырга өйрәткән укытучы апаларын
һәр вакытта хөрмәт итеп, мәктәпне тәмамлагачтын да аларга шалтыратып хәлләрен белеп торсыннар. Һәм инде аларга бар тик уңышлар Фердинанд абый. Без балаларыбыз, алар безнең киләчәгебез. Алар булганда нинди күңелле бит. Карагыз, аларның бит һәрбер адымнары, һәрбер безнең күңел җылылары самими. Алар шундый гына, шундый рәхәт аларга чыгыш ясау. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Татарстанның атказанган артисты Сирина Зәйнетдинова. Сез кыскача дип тыгалар белә шулай бит. Еш килеп торабыз. Рәхмәт, чакырып торсыннар. Dünyada en matur il, ol minim tuğan ilim. Dünyada en matur til, ol minim tuğan dilim. Balam deyip tuğan tilde, indeşemime etken. Eniyim deyip enkeyime, min tuğan tilde eytem. Tuğan tilimde söyleşip, yaşayım min tuğan ilde. Tuğan il diyen sözde de, eytem min tuğan tilde. İn izgi hislerimni min tuğan ilde anlatam. Şuna göre tuğan tilini hürmetlim min yaratam. Big zor rahmet. Okuşu balalar, hazır bana bu bana bütününüz basınız hele, durunuz hele, eminim yanıma çıkırız. Ot balar, simalar Tokay şiirlerini bilgen kişiler bu bizde. İş o jüret dağın çıkırız sizde. Bütününüz. Eydəgiz. Eydə, matur edip. Mənə şolay. Mənə ilgisi birgə tura bizden Tokay şiirlerini okuşu. Balar size. Kızlar, bulay. Hazır min şaşırtıp basıp tura. Ortada siz beni kurugum eylenin. Şolay birgə çırpırız. Yemen. Matur bulsun. Sinde cırla batur yigit, sinde cırla batur kız. Matur bulsun, matur bulsun, matur bulsun, kuzlarımız. Matur bulsun, matur bulsun, matur bulsun, kuzlarımız. Dilimizin balıkları matur durmuş kralar. Tınıç bulsun, tınıç bulsun, tınıç bulsun dünyalar. Tınıç bulsun, tınıç bulsun, tınıç bulsun dünyalar. Dilimiz kıyaşı balkı yaktı bulut bir sayın. Yaktı bulsun, yaktı bulsun, yaktı bulsun bir sayın. Yaktı bulsun, yaktı bulsun, yaktı bulsun bir sayın. Yaktı bulsun bir sayın. Eylerimiz biraz kolay. Matur bulsun, matur bulsun, matur bulsun, kuzlarımız. Matur bulsun, matur bulsun, matur bulsun, kuzlarımız. Matur bulsun, kuzlarımız. Rahmet, alkışlar. İndi batırıqına urunlarınızga oturunuz okuyucu balalar. Rahmet barınızga da. Mene şiir gına söyley bilmeysizleri. Şiir söyley bilesiz. Şiir gına tugul bir de bilesiz iken bir usta. Mene eli sizin mektepte bir usta büyüşüler iştihali olurlar. Mene şunda birge yürügüz matur edip. Ol biyu, ol sanat diyen söz, matur sanat. Okugandan sonra yol etesiz. Elbette biyu sırlarına öğrenip bir ağır. No, əmmə lakin sizin bunda ustabalarınız, ustabilarınız öyrətər. Onlar işləgəndə sizə bir şingil olur. Biyu sənğətinə yürügüz. Alqışlar! Hürmetli okuşular, hazır sizin karşınızda Xiyal Balalar Türkümü başqarığında
Башкорт халык биюе Чылбыр. Alkışlar bile karşılayın Ali Türk'ümde. Hatıra bitti bir şey mi? Tabii da. Hatıra bitti. Hayal Balalar Türkümü. Alkışlar. Hatıra gidip okuşlar kolunu çalmayalım. Öyle şolay. Ey tuğan til, senin bilen ömrüm ötsin şolay. Tatar tilim мәңгелеккә bir үзең сакла Ходай. Иң матур моңлы җырларны халыкка бирде Тукай. Моңнары белән мәңгегә yürekке kirdi Tugay. Nindi tanış muңлы ki bu? Tugay jırı tuğan til. İsten bir de çıkmay turgan halık kiyi tuğan til. Halık kiyi tuğan til. Hazır okuş bağlar birge barımızda basıp bizden birge tuğan til jırın jırlıyız. Bu indi tuğan til jırı bizden Tatar halkının giyimini şekilde. Abdullah Tugay sözleri. Ey tuğan til. Sin
Tagın bir kat sizne şuşunday ılı beyram bilen şın köngülden tebrik etebez. Sizge isenlik, sağlık, okuğunuzda zor oңышlar tilep kalabız. Bugünkü konsertni sizge takdim etkenler için Qozan Şehir Filarmoniyası yetakçilerine hem şulayıp Usmanov İshak Ashat uluna çeksiz rahmetlerimizni bildirip alkışlar bile cevap verik okuşular. İhtibarınız için rahmet, sağ olunuz, kilesi işraşularga kadar.